Путешествие в Сайдашстан. Бу беренче бүлекне алып бардылар сезнең өчен Лилия Аппакова Һәм Идрис Газиев. Бәйрәм сәхнәсендә безнең барыбыз өчен дә Сәйдәш моңнарын яңгыраткан Яңа музыка камера оркестры һәм аның җитәкчесе, дирижеры Анна Гулишанбаровага зур рәхмәтебезне белдерәбез. Алкышларыгыз. Уйландыра Идел, уйландыра. Бу дулкыннар кая ашыга? Төрле уйлар килә икән, көйләр тыңлап халык башына. Булган икән яктырак гомернең яшьлек ягындагы өлеше. Финал өчен яңгырарлык булган иҗатының башы, кереше, яулар истәлеге булырдай Совет армиясы маршы.